Шушы көннәрдә Татарстанның милли китапханәсендә драматург, Татарстанның халык шагыйре Рөстәм Мингалимның тууына 85 ел тулу уңайыннан «Ак юллар салып уздым» исемле әдәби-музыкаль кичә булып узды. Чарада әдәбият, сәнгать әһелләре катнашты. Тулырак Фәннур Хәсәнов һәм Ирек Хәмидуллин язмасында. Рөстәм Мингалимның «Ак юллар сызып уздым» дип аталган Рөстәм Мингалим, Рөстәм Гали улы Миңлегалимов 1937 елның 15 августында Куйбышев өлкәсенең Камышлы районы Йылдыз авылында колхозчы гаиләсендә туа. Йылдыз һәм Дәүләткол авылларында укып, 7 еллык мәктәпне, аннары Бөгелмә авыл хуҗалыгы училищесын тәмамлаганнан соң төрле эшләрдә эшли. Казан дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты бүлеген тәмамлагач, үзен тулысынча иҗатка багышлый. Яшьлек газетасы редакциясендә әдәби хезмәткәр һәм җаваплы сәркәтип вазифаларын башкара. Татарстан Язучылар берлеге аппаратында әдәби консультант булып эшли. Рөстәм Мингалим Мәскәүдә СССР Язучылар берлеге каршындагы югары әдәби курсларны һәм Дәүләт театр сәнгате институты каршындагы 1 еллык театр курсларын тәмамлый. Быел май айында Самар өлкәсендә Камышлы районында конференция булды. Шунда біз бір төркем сәнгать әһелләре, язучылар бардык. Һәм монда бик әйбәтләп оештырганнар. Һәм шушында минем өчен бик тә күңелле булды. Якташлары үзләренең Әнвәр Давыдовны, аннан соң Рөстәм Мингалимовны зурлап искә алдылар. Мин инде теге онытыла баргандыр дип, шушыңа мин бик тә сөендем шул ягыннан. Инде хәзер Рөстәм менә без бер чырлара укыдык, ул яшькә миннән зуррак булса да, аннан соңрак керде. Һәм ул кергән вакытта ук инде әзер иде. Ничектер өлгергән, тормышның менә шундый тәҗрибәсен туплаган, һәм аның шигырьләре үзенең язганнар белән шундый укучыларның игътибарын үзенә җәлеп итте. Һәм тагын бер сыйфаты бар, ягъни ул тыйнаклык бар, чәчрәп тормый. Һәм аннан менә ул шигырьдә генә түгел, ул төрле тармакларда, мәсәлән, аның пьесалары, аның шулай публицистикасы, һәм башкасы менә булар белән инде ул укучыларның арасында тәгәр ничектер игътибарын үзенә җәлеп итте. Һәм аннан тыш менә Рөстәм Мингалимның инде яшь алмаш тәрбияләүгә, үзләреннән соң хәзер әдәбиятка кемнәр килә, шушылар турында кайгырта иде. Шагыйрь үзенең әсәрләрендә ил, халыкны борчыган зур мәсьәләләр турында яза. Шәхси кичерешләрен шыр проблемалары белән бәйләп бәяләргә омтыла. Аның шигъри буяулары да үзенчәлекле, шигырьләре һәм поэмалары тормышчан. Татар поэзиясе исемнәргә бай. Ләкин шулар арасында Рөстәм Мингалимның үз юлы, үз иҗаты бар. Һәм ул җыннан да игътибарга лаеклы. Аның иҗатына нәрсә хас? Беренчедән Рөстәм Мингалим ул җыннан да тормышны түбәннән күтәрелгән шагыйрь буларак, аның иң четерекле, иң авыр моментларын яхшы белә. Һәм аларны иҗатында чагылдыра. Ләкин ул беркайчан да кыры публицистикага бирелми. Ул чын мәгънәсендә аларны үзенең йөрәк җылысын салып, һәр вакытта да эчтәлек белән фикернең һәм хиснең бердәмлегенә ирешә. Ул бер яктан метафора шагыйре, метонимия шагыйре, символлар шагыйре, ләкин икенче яктан ул халык теленә якын сөйләмдә, халык иң гади укучы да, бәләкәй генә бала да һәм өлкән буында аңларлык итеп яза белгән шагыйрьләрнең берсе иде. Әдип драматургия өлкәсендә дә актив эшли. Рөстәм Мингалим киносценарийлар авторы буларак та билгеле. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.